Район территориясында маллар, кашкортлар арасында йогышлы чирләрне булдырмау, аларны кисәтү, килеп чыккан очракта бетерү буенча ныклы көрәш алып бару һәм булышлык күрсәтү, халыкны сыйфатлы терлекчелек продуктлар белән тәэмин итү район ветеринария станциясының төп бурычлары. Бу җәһәттән учреждение системалы эш алып бара. 5 февраль көнне үткән отчет җыелышында ветстанция начальнигы Азамат Рахманов билгеләвенчә, бөтен диагностик эшләр ел дәвамында каралган план буенча үтәлеп чыккан һәм куркыныч йогышы чирләр таралуга юл куелмаган. Ветеринарная служба обслуживает 88 населенных пунктов, 13 сельхозпредприятий, 52 крестьянско-фермерских хозяйства и около 13 тысяч лично подсобных хозяйств. В районе насчитывается 31 800 голов крупнорогатого скота, 1000 голов лошадей, 9,5 тысяч мелкого рогатого скота, от 100 до 150 тысяч голов птиц, в зависимости от времени года. Благодаря проделанной работе ветеринарными работниками района, наш район остается благополучным по заразным хроническим инфекциям, по паразитарным заболеваниям. Район один из 6 районов в республике Башкортостан является свободным по вирусу лейкоза крупного рогатого скота. Лаборатория диагностика эше буенча бүлек мөдире Рауль Фаттахов ветеринария лабораториясының Иске Күктау һәм Бишхура участоклары ветврачлары Руслан Вильданов һәм Ирек Мусин үз участокларында алып барылган эшчәнлек нәтиҗәләре хакында сүз йөртте. Җыелышта катнашучы район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин район ветеринария станциясе хезмәткәрләренә таләпләрен җиткерде һәм намуслы хезмәтләре өчен Иске Күктау, Бишхура ветеринария участоклары мөдирләре Руслан Вильдановка һәм Ирек Мусинга район авыл хуҗалыгы идарәсенең почет грамоталарын һәм ветстанциянең истәлекле бүләкләрен тапшырды. Ветстанция шикләрендә ел нәтиҗәләре буенча конкурска йомгак ясалып, Иске Күктау ветеринария участогы 1нче, Арсай ветлечебница 2нче, Ширеккөл ветлечебница 3нче урынга лаек булып тәбрикләнде. Ойгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.